أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى خير көннәр насыйп итсен. Уразаларыбызга җиңеллек биреп, Аллаһ Субхана Тәгалә ахырына кадәр тотып бетерергә насыйп итсен һәм инде шуның бәрабәрендә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын табырга насыйп итсен һәрберебезгә дә. Аллаһ Субхана Тәгалә биргән шушы Рамазан аенда безгә нәфес белән көрәшү, ягъни нәфесне җиңә алу нәрсәсен күрсәтте Аллаһ Тәгалә. Шушы Рамазан аенда бигрәк тә, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу килгән бер хәдистә, акыл һәм нәфес турында килә торган хәдистә, ул да булса, нәфесне ничек җиңеп була дигәндә, нәфесне Аллаһ Тәгалә 70 мең ел ач тотканнан соң нәфесне буйсындыра алды. Нәфесне буйсындыру өчен Аллаһ Тәгалә шушылай безне ахирәтне күбрәк искә алыр өчен шушындый бер гамәл-гыйбадәтләр бирә. Нәфесне ничек җиңеп була дигәндә, аның дүрт коралы бар, аны җиңәр өчен. Беренчесе сүкүт хәнҗәре ди. Ягъни сүкүт, ул да булса буш сүз сөйләмәү. Телеңне тыеп тора белү. Күп сөйләмә, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә кад әфләхәл муъминун дигән. Әлләзина һум фи салатихим хашиун, вәлләзина һум анил ләгви мугридун. Җәннәткә керерләр шулар, Аллаһ Тәгалә каршында ифлах булырлар, ягъни уңышка ирешүчеләр шулар булырлар. Намазларын хошуга торып, хошуг белән Аллаһ Тәгаләне күргән кебек намазларын укып, буш сүздән сакланучылар. Кулиллаһ сумма зархум фи хаудихим ялгабун ди. Алла дип әйт. Һәм хауз дигән шушы быкырлыкта, дөнья быкырлыгында фи хаузихим ялгабун дигән төшенчәне Аллаһ субхана тәгаләне кемнәр алар фи хаузихим ялгабун ди икенче бер аятта. Болар мукәззибин, ялганчылар ди. Буш сүз сөйләп, кирәкмәгән ялган сүз сөйләп, кирәкмәгән э, кешегә яраксыз булган, мәзәк кебек кирәкмәгән кешене алдалый торган менә шушыларны фи хаудихим ялгабун ди. Аллаһ субхана тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә дип әйт, телеңдә Аллаһ Тәгалә булсын. Яки файдалы булсын. Үзеңнең бүгенге көндәге эшеңә файдалы булган сүз булсын. Яки җәмгыятькә файда китерә торган сүз булсын. Тормышта кешеләргә. Башка кирәкмәгән кешене рәнҗетә торган кешегә ниндидер э, аның тормышына бәйле булган берәр, аны мыскыл итә торган дәрәҗәдәге бер сүз булмасын. Икенчесе нәфесне җиңә торган, ул да булса, икенче бер коралы ачлык кылычы ди. Берсе сүкүт хәнҗәре, ягъни дәшмәү, буш сүз сөйләмәү, икенчесе ачлык. Менә Аллаһ Субхана Тәгалә бүген безне Рамазан аенда шушы ашамыйча, эчмичә торып, нәфсебезне тәрбияләргә бер киң бер мөмкинлек бирә Аллаһының рәхмәте. Ягъни ул вакытта кешенең нәфсе буйсына башлый, зәгыйфьләнә, көчсезләнә. Нәфес көчсезләнгәч, кирәкмәгән җиргә карамыйсың, кирәкмәгән артык сүз сөйләргә дә кыймыйсың. Чөнки ардыра. Шуның белән ачлык белән әйтегез ди, тотыгыз ди. Шуңа күрә Коръәни Кәримдә дә кулу вашрабу ва ла тусрифу. Инналлаһ ла юхиббул мусрифин. Ашагыз сез, эчегез. Хәләлән таибән ди икенче бер аятта. Хәләл булганның да яхшысын ашагыз. Хәләл булганның да хәләлән таибән дигән сүз, ягъни үзегезгә җитәрлек дәрәҗәдә генә ашагыз. Артыгы булмасын. Вә лә тусрифу. Исраф кылмагыз. Исраф нәрсә була? Син туйганнан соң артыгын ашау, тукландың мәсәлән. Тукланганнан соң тагын бераз ашадың исә, ул исрафка китте ди. Тукланып, гәүдәңне тотырлык дәрәҗәдә булды исә, гыйбадәткә сакларлык дәрәҗәдә булды исә, менә шушы хәләлән тайибән. Хәләлнең яхшысын ашау. Һәм инде күбрәк ураза тоту мәсьәләсен дә күрсәтә. Аллаһ Субхана Тәгалә. Әгәр дә әнә өйләнергә телисез, ләкин мөмкинлегегез юк исә, ураза тотыгыз ди. Чөнки шәһвәт ураза тотып, шәһвәт көчсезләнә, зәгыйфьләнә. Башка мәсьәләдә дә, әгәр дә сезнең анда ниндидер кызучанлык бар икән, кешегә бәйләнә торган гадәтләрегез бар икән, ниндидер кабахәт бер гадәтләрегез бар икән, ашамыйча торыгыз, ураза тотыгыз, ди. Ураза тоткан вакытта син күпме нәрсәдән сакланасың. Аллага шөкер, бөтен шушы җәмәгатебез белән Рамазан аенда елына бер тапкыр менә фарыз уразасын тотабыз. Аллага шөкер. Кемдер булдыра, мәсәлән, кемнеңдер көче җитә исә, ул әлбәттә нәфел уразаларын да тота. Ялгызлык сөңгесе ди. Ягъни коралларны әйтә, берсе хәнҗәр, берсе кылыч, берсе сөңге. Ялгызлык сөңгесе дигән сүз, ягъни кешеләр белән бик артык мөбтәлә булма. Кирәкмәгән җирләрдә хихи-михи килеп шушындый кирәкмәгән буш сүз сөйләнә торган мәҗлесләргә барма. Кабахәтлек теге пычраклык сөйли торган, кабахәтлек эшләнә торган җирләрдә кешеләр белән утырма. Аерым бул, ялгызрак бул. Ялгызлык, чөнки ялгызлык вакытында күбрәк Аллаһ Тәгаләне уйлыйсың. Андый вакытта син, әгәр дә Аллаһ Субхана Тәгаләгә э, шушы үзеңне тапшыргансың икән, ялгызлык күбрәк булырга тиеш кешедә. Ул вакытта син саклана аласың, телеңне дә саклыйсың, сиңа кирәкмәгән алып та кереп китми. Дусларыңны кара. Дусларыңны кара. Һәм инде, әлбәттә, күбрәк Аллаһ Субхана Тәгаләне искә төшерү. Кайда гына бассаң да, кайда гына булсаң да, ахирәтне искә төшерү кирәк. Чөнки белеп тор, ди, шайтан синең дошманың. Иннәһу ләкум адуун мубин. Ул дөньяны әллә нинди рәвештә бизи. Дөньяны шундый иттереп бизи һәм ахмак кеше шушы дөнья малы артыннан китеп, дөнья малы артыннан киткән кеше шәйтанга ияреп, белми ки, шәйтан бары тик сиңа муеныңа уттан ясалган чылбыр кигерттерер өчен генә тырыша. Бары тик тәмугка кертер өчен генә тырыша шайтан. Төрле шәһвәт белән дә, дөнья малы белән дә, ниндидер дәрәҗә белән дә сине котырта, сиңа әнә шундый бер сүз әйтте, син аңа 20 сүз әйт, яки сиңа кул күтәр, күтәрә башлый дисә, каршы тор, яки сиңа ниндидер бер начар караш, начар караш бул дисә, карап куй дисә, анарга ничектер бер үчеңне алырга тырыш ди. Шайтан котырта. Үчлән, көнләш. Дөнья малына бәйлән, күбрәк җый. Бер генә тапкыр яшисең дөньяда, башка яшәмисең. Үзең бар, гаиләң бар, малларың бар. Бу ахмак кешенең эше ди. Ә акыллы кешенең эше күбрәк ахирәт турында уйлый. Чөнки гомер дөнья гомер үтә дә китә ул. Әлбәттә, дөньяда эшләмичә яту дигән сүз түгел. Өстеңдә гаиләң бар, үзеңнең тәнең бар иң беренче. Тәнеңне син гыйбадәткә сакларлык дәрәҗәдә ашатырлык һәм туңып үлмәстән киендерерлек һәм яшәр өчен бер җорт кебек нәрсә булдырыр өчен син тырышырга тиеш, ләкин уртача булырга тиеш. Уртача барырга тиеш. Кешенекенә көнләшмә, сиңа биргән кешегә эләкми, кешенеке сиңа эләкми. Шуны бел ди. Һәм инде күбрәк, күбрәк Аллаһ Субхана Тәгаләне истә тот. Аллаһ Субхана Тәгаләне истә тоткан кеше акыллы була ул. Ничек истә тотабыз? Менә ураза вакытында Аллаһ Субхана Тәгалә олы булган шайтаннарны богаулап куйды. Калды бары тик адәм баласының нәфсе. Һәм шушыны нәфсне котырта торган ыбыр-чыбыр вак-төяк шайтаннар. Ләкин аларның башлыклары Иблис белән бергәләшеп, бөтенесе богауланды. Сине аның кадәр көчле дәрәҗәдә котыртырлык дәрәҗәдә шайтан калмады. Синең менә нәфсең белән күзгә күз калдың син хәзер. Шушы нәфсеңне син тәрбияли аласыңмы, нәфсеңне җиңә аласыңмы? Ул вакытта синең Аллаһ Субхана Тәгалә сиңа үзеңә ихтыярыңа куйды. Ягъни көрәш шуның белән диде. Күп сөйләшмә, кирәкмәгән җирләрдә кеше, кирәкмәгән кешеләр белән утырма. Күбрәк ачлык белән, әнә дип әйтик инде ураза белән аны җәфа чиктер. Аллаһ Тәгаләгә һәр, һәрдаим зикердә бул. Шуның белән тәрбияле нәфсеңне. Белеп тор, нәфес ул шайтанның иң беренче коралы, сине адаштыра торган. Шайтанның бөтен максаты бу дөньяда ничек кенә булса да адәм баласын тәмугка кертү. Тәмугка кертеп, муенына утлы чылбыр кигерү. Утлы шушы бер богау, бер пута кигерү. Бары тик башка бер хыялы юк аның. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләгә вәгъдә бирде. Нинди генә адәм баласына, кешелеклек сыйфатына каршы килә торган нинди генә нәрсә булды исә, бел, шәйтаннан. Хәтта син намаз укыган вакытта, хәтта син ниндидер гыйбадәттә җөрисең икән, сиңа ниндидер эчеңдә бер коткы, вәсвәсә килде исә, күңелеңдә яки башка кеше, яки башка төрле бер шушындый заттан. Күңелеңдә колагыңа ишетеп, күңелеңдә чыкты исә, мәсәлән, күңелеңдәгесе каныңда йөри торган шайтан нәфес белән идарә итә. Колагыңа нәрсәдер ишетелә икән, монысы җеннәр сиңа фысылдый, пышылдый. Әгәр дә инде берәр кеше килеп сине начарлыкка тарта икән, бу бел, бу адәм баласы сурәтендәге шайтан. Өч төрлесе бар. Шуңа күрә моннан сак булыгыз, ди. Шулар белән көрәшегез, ди. Шәригатькә хилафлык килә торган кешелек дөньясына, кешелек сыйфатына, кешелек әхлагына каршы килә торган нәрсәләр шушындый сиңа бер вәсвәсә керә башлады исә, белеп тор, хәтта нинди генә син зур дәрәҗәдә гыйбадәт, күп гыйбадәт кыласың икән, белеп тор, сине шайтан адаштырырга тырыша. Шайтан синең дошманың, шуңа каршы тор. Дөнья малы белән алдалый, дәрәҗә белән алдалый, хөсетлек белән алдалый, шәһвәт белән алдалый, ашау белән алдалый, йокы белән алдалый. Әнә әз йоклау кирәк ди. Дүртенчесе шушы нинең. Аз йоклагыз. Кешегә 4-5 сәгать җитә йоклау. Чөнки без 8 сәгать, 10 сәгать йоклыйбыз да, аннан соң көч-куәт бездә бар. Бөтен теге шәһвәтебез дә бар, кешегә дә начар, теге нидер усал иттереп әйтәбез, суга далабыз. Син әз ашап, әз йоклап кара әле. Әз сөйләшеп кара әле. Кешеләрдән читтәрәк йөреп кара, кара әле. Ул вакытта синең проблемаларың булмас. Менә шушы дүрт коралы ди. Фәриддин Гаттар хәзрәтләре шушы дүрт коралны күрсәтә. Ул да булса, беренчесе сукут хәнҗәре, икенчесе әнә ачлык кылычы, өченчесе шулай ук инде ялгызлык сөңгесе һәм инде йокысызлык силахы, коралы. Менә шушы дүрт нәрсә белән булсаң, Аллаһ Тәгаләнең зикре синең күңелеңә килеп керә, Аллаһ Тәгалә синең күңелеңдә була. Ул вакытта синең күңелеңә Аллаһ Тәгалә кергәч, ул күңелгә башка бернинди шәйтан вәсвәсәсе кермәячәк. Шәйтан вәсвәсәсе кермәде исә, син кад әфләхәл муъминун. Иреште, җәннәткә ирештеләр, җәннәткә уңышка иреште мөэмин мөселман дигән аятькә һумул муфлихун дигән, һумул муһтәдүн дигән аятьләргә алар уңышка ирештеләр, алар туры юлда, һидәяттә булдылар дигән аятьләргә туры китереп яши аласың, шушы дүрт мәсьәләне нәфсеңә бер корал иттереп кабул итсәң. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә нәфесләребезне җиңеп, шушы Рамазан аенда, я Раббым, көч-куәт бир. Аллаһымма шәйтанга буйсынмаска, Синең ризалыгыңны эзләргә, Синең ризалыгыңны табырга насыйп ит. Бу дөньяда иман белән яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә вәгъдә иткән Җәннәтел Әгъләгә кереп, Синең йөзеңне, дидарыңны күрүебезне насыйп ит. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабән нар.